نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен дөньяларны, галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп торучы, иксез-чиксез ризыкларын, нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, һәрвакытта әйтелеп тора торган хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә Коръәндә: "Я әйюһәлләзина аману истәҗибу лиллаһи ва лиррасули иза даакум лима юхйикум." Менә бу аят безгә Аллаһ Тәгалә тарафыннан тормышларыбызга җан өрүче аят. Эй мөмин мөселманнар ди, Аллаһ Тәгаләгә дә һәм аның илчесенә дә җавап бирегез. Аларның кушканнарын үтәгез ди. Изә даакум лима юхйикум. Алар сезне терелтә торган, сезнең сезгә рухи азык бирә торган, сезнең калебләрегезне терелтә торган, тормышларыгызны ямьләндерә торган нәрсәләргә чакырганнан соң ди. Димәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең сүзе һәм пәйгамбәребезнең сүзе ул безне терелтә торган. Ул безнең тормышларыбызга бәрәкәт биреп, ямьләндерә торган бердән-бер әйбер булып тора. Аллаһны зикер итү, Коръән уку, намаз уку, садака бирү, Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсыну һәм тыйганнарыннан тыелу, бу җәмәгать безне терелтә, калебләребезне терелтә. Белеп торыгыз ди, вәгъләму әнналлаһа яхулу бәйнәл мар'i ва кальби. Аллаһ Тәгалә ди, кешенең ди, калебе эченә кереп карый. Нәрсә бар моның калебендә? Ничек иттереп яши, кем ризалыгы өчен яши, шушыны Аллаһ Тәгалә карый, җәмәгать. Икенче аятьтә Аллаһ Раббыбыз әйтә. Без сиңа, ди, эй Мөхәммәд пәйгамбәр, ди. Шушындый Коръәнне бирдек, вә әнзәлнә иләйкә нуран мубина. Без сиңа ачык булган нурны, яктылыкны бирдек. Китабун әнзәлнәһу иләйкә литухриҗән нәсә минәз-зулумати илән-нур. Сиңа без биргән китап, Коръән, ул җәмәгать, Аллаһ Тәгалә әйтә, безне караңгылыктан яктылыкка алып чыгу өчен иңдерелгән китап. Күз алдына китерик, бер бүлмәдә дөм караңгы. Бер нәрсә дә күреп булмый. Шушы вакытта кечкенә генә бер ачык калган ишектән, ишекнең ярыгыннан кояш нуры керә. Кояш чыга да кояш нуры керә. Менә шушы җәмәгать кояш нуры аркасында бөтен бүлмәдәге бөтен почмакларга яктылык тула. Бу безнең Коръән, Аллаһ Тәгалә биргән Коръән. Безнең күңелләребездәге бөтен караңгы почмакларны яктырта торган, акны карадан аерып күрсәтә торган, бусы яхшы һәм бусы начар дип аерып күрсәтә торган китап икәнлеген Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә аңлата. Яктылыкка керергә кирәк, яктылыкка чыгарга кирәк. Караңгыда бер әйберне дә танып булмый, бу нинди әйбер икән дип әйтеп, элегрәк белмәгән булсак, яктыда күрмәгән булсак, ул әйбернең нәрсә икәнлеген белмәс идек. Яктылык килгәннән соң әйберләрне таный башлыйбыз. Яктылык килгәннән соң, яктырып киткәннән соң абынмыйча, сөртенмичә йөри алабыз. Менә бу Коръән җәмәгать тормышта абынмас өчен, сөртенмәс өчен. Тормышта проблемалар, бит аварияләр килеп чыкмасын өчен Аллаһ Тәгалә биргән юл күрсәтмәсе. Бүген җәмәгать сезнең игътибарыгызга Аллаһ Тәгалә тыйган әшәкелекнең анасы турында сөйләмәкче булам. Әшәкелекнең анасы. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва саллям, "Әл-хамру уммул хабаис." Әшәкелекнең анасы ул исерткеч ди. Хамр. Хамр дигән сүз акылны томалый торган нәрсә дигән сүз. Аллаһ Раббыбыз әйтә Маида сүрәсенең 90 нчы аятендә: "Я әйюһәлләзина аману иннамал хамру" Эй мөмин мөселманнар, белегез, исерткеч ул исерткеч, иң беренче исерткеч иннамал хамру Вәл-мәйсиру, отыш уеннары. Бу бусын калдырып торабыз. Отыш уеннары. Вәл-ансабу, сыннарга табыну. Вәл-әзләму, һәм ырымланган уклар белән хөкем итү. Ырым-шырым белән шөгыльләнү. Риҗсун мин гамәли шайтан ди. Әшәкелек ди, ул шайтан гамәле дигән. Аллаһ Раббыбыз. Шайтан гамәле. Димәк, шайтан эшли торган әйбер. Әгәр дә берәү аның белән шөгыльләнсә, ул шайтан эшли торган эшне эшли торган була. Аллаһ Раббыбыз әйтә ахырдан, Фәҗтәнибуху, читләшегез алардан, якын килмәгез, ди. Нәрсә өчен? Ләгалләкум туфлихун. Бәлки сез бәхетле булырсыз. Бәлки шаять ки сезгә Аллаһның рәхмәте булыр, ди. Дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешерсез, ди. Җәмәгать, бүгенгесе көндә шушы әшәкелекнең анасын куллану күп авылларда һәм шәһәрләрдә, мөселманнар яши торган авылларда һәм шәһәрләрдә дәвам итә һәм аны сату, сату итеп, аның белән акча эшләү дәвам итә. Пәйгамбәребез җәмәгать саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер кеше аракы салынган савыт шешә күтәреп килгән пәйгамбәребез янына. Бүләк итәргә. Пәйгамбәребез янына килә бүләк итәргә. Әлбәттә, белмәгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә: "Әй фәлән, син әллә Аллаһ Тәгаләнең бу әйберне харам кылганлыгын белмисеңме?" Дигәч, белмим, ди. Белмәдем, ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез бит инде бу бүләкне алмаган, бу бүләкне алырга ярамый, җәмәгать. Әгәр дә безгә бүләк итсәләр, берәр нинди көннәр бәйрәм уңаеннан пакетларга салып, мәсәлән, шушылай бирергә мөмкиннәр. Әгәр дә без ул бүләкләрне алган вакытта анда барлыгын белсәк, без аларны алмаска тиешлебез, шунда ук калдырырга тиешле булабыз. Югыйсә ләгънәт астына керәбез. Шушы вакытта теге кеше хезмәтче малаеның колагына пышылдаган. Сер итеп кенә. Пәйгамбәребез анардан сорый, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, нәрсә дип әйттең, нәрсә куштың, ди. Мин аны сатырга куштым, ди. Ягъни әрәм итеп булмый бит инде дигән сыман. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә берәү бер нәрсәне Аллаһ Тәгалә ашауны яки эчүне тыйган булса, ул әйберне сатудан да тыйды ди. Ул әйберне ашаудан һәм эчүдән генә түгел, ул әйберне сатудан да сатудан да тыйды ди. Һәм яһүдләр турында әйтә. Яһүдләргә җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ул вакытта хайванның эчендәге майларын харам кылган. Еврейләргә, яһүд гөнаһлары өчен хайванның эчендәге майларын, без аны тумай дип әйтәбез. Харам кылган. Пәйгамбәрләре әйткәннәр, Аллаһ Тәгалә сезгә харам кылды. Яһүдләр хәйләгә керешкәннәр, ашамыйбыз. Алганнар, эреткәннәр, матур гына иттереп, товарный вид ясап, башкаларга сатканнар. Бүтәннәргә сатканнар, үзләренә харам, Һәм акчасы белән кулланганнар шушы саткан майны саткан акча белән көн күргәннәр. Шушының белән башка әйберләр алганнар. Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылган шуны. Шуңа күрә харам булган әйберне сату шулай ук шушы гөнаһны таратуга керә. Без аны соучастник диябез. Ягъни үз өлешен керткән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди. Менә шушы хадис, җәмәгать. Моны без һәр вакытта истә калдырырга тиешлебез. Моны без ишеткән һәрберебез үзебезнең өстебездәге мөселманлык, иман дигән әйбер бар. Амәнәт. Иман белән амәнәт килә. Без моны ирештерергә, аңлатырга тиешлебез. Аракы эчүче һәм сатучы, шушының белән эш итүче кешеләргә ирештерү өчен бөтен көчебезне куярга тиешлебез. Пәйгамбәребез әйтте: "Ләгъаналлаһул хамра". Аллаһ Тәгалә аракыны ләгънәт кылды ди. Җәмәгать нәрсә ул ләгънәт? Ләгънәт ул Аллаһ Тәгаләнең бу кешенең бу кешене үзенең рәхмәтеннән куып чыгаруы. Менә Аллаһның рәхмәте шундый киң, җирләр һәм күкләрдән дә киңрәк. Бер нәрсә белән дә аңлатып бетереп булмый. Һәм бу кешегә аның рәхмәте юк. Проклятие. Әлбәттә, тәүбә иткәнчегә хәтле. Тәүбә капкасы капланмаган. Кояш кире яктан да чыкмаган. Тәүбә итсен. Ләганаллаһул хамра. Хамерне, исерткечне ләгънәт кылды, ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Ләгънәт кылды. Аннары икенче. Ва ләгана кемне шәрибәһә. Аны эчүчене ләгънәт кылды. Берәр нинди бәйрәм уңаеннан берәр стакангамы, рюмкагамы салып, эчеп куючыны Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, берәү дөньяда аракы эчсә ди, хәтта кыямәт көнендә җәһәннәмдә янып чыкканнан соң җәннәткә керә алса да, күпмедер вакыттан соң, җәннәттәге эчемлекне эчү анарга харам булыр ди. Исеме хамр, җәннәттәге, дөньядагы шикелле хамр түгел. Дөньяда аракы эчкән өчен Аллаһ Тәгалә харам кыла. Җәннәткә кергән очракта да күз алдына китерегез, җәннәттә ул кеше, ләкин анарга да Аллаһ Тәгалә җәннәттә дә харам кыла, монарга бирмәгез дип. Җәннәттә хамер бар. Дөньядагы шикелле әшәке булмаган, әшәке булмаган эчемлек, тәмле булган эчемлек. Харам кылды ди. Берәү аракы эчсә ди, аны ди Аллаһ Тәгалә җәһәннәмдә яна торган кешеләрнең тирләреннән эренле, гнойлы суларын эчерер ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәмәгать бу хәдисләр сахих. Ләгънә шәрибәһә эчүчене. Өченче, вә ләгънә сәкыйһә Салып бирүче, каядыр официант булып эшли. Китерә, салып бирә. Бәлки үзе эчми. Сәкыйһә эчүче, ягъни эчерүче, салып бирүче. Бу да ләгънәт кылынган, мәлгун. Вә ләгънә бәи'аһә, аны сатучыны ди. Җиткерегез, җәмәгать, сатучыларга, прилавка артында сатучыларга да, сатырга кушучыларга да. Бәи'аһә, сатучыны ләгънәт кылды ди. Вә ләгънә мубтә'аһә, сатып алучыны ди. Кемдер сатып алырга куша. Күршең шалтырата, мәсәлән, барырга җаем юк, алып кайт әле шушыннан яки син шуннан кайтасың, кибетләр очрый торгандыр, кереп алып кайт әле миңа бер-ике шешә. Бер-ике ярты алып кайт әле миңа, дип әйтсә, һәм син ярар дип әйтеп, алып кайтып анарга бирсәң, сатып алдың син. Син ләгънәт кылдың. Бәлки үзең эчми дә торгансыңдыр. Ләкин син аларга кайттың. Моны җәмәгать мин әйтмим, моны пәйгамбәребез әйтә. Сатып алучы. Ва лә'ана асираһа алтынчы. Ләгънәт кылды ди аны ясаучыны, сыгучы, мәсәлән, виноградтан, йөземнән һәм башка, аны ясаучыны ләгънәт кылды ди. Кемдер аракы заводында, спирт заводта эшләргә мөмкин. Бер вакытта да эчми торган кеше. Ләгънәт кылынган мәлгун. Вә ләгънә мугтасираһа. Ләгънәт кылынды ди шушыны ясарга кушучы кешене. Мәсәлән, завод директоры. Яки заводта гына түгел, берәрсе ясап бир әле дип әйтергә мөмкин. Менә сиңа самогонный аппарат, Менә сиңа әйберләре, менә ясап бир әле миңа дип. Шушыны ясап бирә. Ләгънәт кылынган. Ләгънә хамиләһә күтәреп йөртүчене. Кемдер китерә бүләккә. Ул бүләк бирергә теләгән кеше булмый. Кемгәдер биреп калдыра. Моны, моны кертеп бир әле, менә монда алып килгән идем. Ул белмәсә, әлбәттә, белмәс, белмәгән очрак, очракта гөнаһ юк. Менә алып килгән идем монда менә шушы әйберне. Вино, шампанский, коньяк булсын, ничек исемнәре төрле. Алып кереп бирерсең әле. Ул өйдә юк бит әле. Күпме киләм инде, очратканым юк. Тапшырырсың әле дип. Әгәр дә алып калып, аны күтәреп керсәң, алып барып тапшырсаң, мәлгун. Бу кеше мәлгун җәмәгать. Аллаһның рәхмәтенең теге ягында, шуның хәтле зур рәхмәтнең теге ягында йөри бу бәндә. Вәл махмулата иләйһи һәм кемгә алып киләләр, аны да ләгънәт кылды ди. Һәм икенче хәдис, икенче сахих булган хәдиснең өстәмәсендә ун кешене ләгънәт кылды ди, шушы ун кешенең унынчысына Өсти пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм вә әкилә сәмәниһә, шушы аракыны саткан акчадан керемне ашаучыны ди. Аракыны сата һәм шул керемне куллана. Аның белән кием ала, аның белән машина ала, аның белән гараж сала, мәсәлән. Ризыклар сатып ала, хәләл булган әйберләрне. Ләкин бу ризыклар, бу киемнәр, бу машиналар, бу гаражлар һәм башкалар бөтенесе дә харам, чөнки ул мәлгун. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Мәидә сүрәсенең 90 нчы аятендә нәрсә дип әйткән? Фәҗтәнибуху дигән. Читләшегез, якын килмәгез. Менә җәмәгать мөселманнарныкы булмаган тагы бәйрәм җитә. Шушында күпме шушы әшәкелекнең анасын кулланып, күпме бәхетсезлекләр, күпме кайгы-хәсрәтләр киләчәк шушы бәйрәмдә. Шушы әшәкелекнең анасын күреп, Җәмәгать, гыйбрәт алмаган, шушының, шушы шушы хәсрәт китерә торган шушы әйберне күреп тә, ишетеп тә, белеп тә гыйбрәт алмаган кешеләргә тагын хәсрәт, җәмәгать. Һәм икенче әйбер, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, Мән кана юмину биллаһи вәл яумил ахир, әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә ди, ышанса ди, һәм ахирәт көненә ышанса, Аллаһ каршында җавап бирәсем бар ахирәт көнендә дип. Фәлә якъуд аля маидәтин юдау фиһал хамр. Исерткеч куелган өстәл артына утырмасын. Исерткеч куелган өстәл артына утырмасын. Килеп керәсең, бәйрәм итеп утыралар. Сине дә якын итеп чакыралар. Әйдә, әйдә безнең белән утыр. Син әйтәсең, юк, харам, мин исерткеч эчмим, Аллаһ Тәгалә харам кылган, сезгә дә киңәш итмим. Тыям сезне дә. Юк, юк, син безнең белән утыр гына, без сезне сине кыстамыйбыз. Килеп алар белән утыруың алар шикелле булу дигәнне аңлата җәмәгать. Без боларны ирештерергә, аңлатырга тиешлебез һәм үзебез сакланырга тиешлебез. Мөселман ул, җәмәгать, кулы белән дә, теле белән дә башкаларга зыян итми торган кеше. Ә исерткеч, бөтен әшәкелекнең анасы һәм аны сата торган кеше, җәмәгать, бигрәк тә шушы әшәкелекне таратырга ярдәм итүче кеше. Шуңа күрә мөэмин мөселманнардан буларак, Аллаһ Тәгаләнең сүзен, әмерен истә тотыйк. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ва таавану галәл бирри вәт тәкъва". Изгелек юлында, тәкъвалык юлында ярдәм итегез бер-берегезгә ди. Ва ла таавану галәл исми вәл гудван. Гөнаһлы эшләрне таратуда һәм дошманлык тудыра торган Кеше үтерә торган, хыянәт итә торган, аварияләр ясый торган, хатыннарны ирләр белән аера торган, балаларны ятим итә торган, иге-чиге булмаган гөнаһларны эш таратуда ярдәм итешмәгез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы ишеткән Коръән аятләребез белән һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләре белән гамәл кылып, чын мөэмин мөселманнардан булып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп яшәүчеләрдән һәм ахыр чиктә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, аның җәннәтенә ирешүчеләрдән, керүчеләрдән, шушы бәхеткә ирешүчеләрдән булсак иде, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة. الله.